тарих ул безнең үз анның бер өлеше дип әйтеп була. Тарихсыз милләт киләчәге турында уйлап булмый. Чөнки кайдан без килдек, кайда барырга тиеш дигән уйлар ул һәрвакыт килә. Һәм татарларга килгәндә biz нигә казынабыз, нигә анализлыйбыз? Чөнки безнең өчен үз ан, тел, тарих мәсьәләләре ул иң беренче чиратта тора дип уйлыйм. Киләчәк турында Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирендә барса да бар. Biz әлеге тарих белән кызыксынабыз нәрсә өчен? Чөнки безгә яңа дәүләтебез белән идарә итәргә кирәк. Менә шуңа күрә безнең яшьләребез арасында шундый кешеләребез уже баралар әзерлекле һәм өйрәтелгән дә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире буенча. Безнең киләчәгебез бик якты. Русчалап әйтсәм, экспансия началась, она продолжается и уже ее не остановить. Тарихыбыз бар, тарихыбыз бай. Шуңа күрә булган әйберне казынабыз, өйрәнәбез. Киләчәк әле билгеле түгел. Киләчәк ул әлбәттә тарихка бәйләнгән. Татарның байлыгы тарихында, чөнки мең ярым ел элек булган вакыйгалар турында ядкарлар, артефактлар бар. Билгесез документлар бар. Татар үзенең дәүләтләре белән горурлана ала һәм яшьләрнең милли үзаңына тәэсир итә бу тарихи хакыйкать.